бүлмәләрендә. Попадали в сказку, чтобы у всех было хорошее настроение, потому что как- как-то приятное настроение, пожелать добра, счастья. Башта мин аңышмыйча тордым. Матур итеп бизәлгән. Карадым. Нидән алдан артка чаклы бөтен өен күзәтеп чыктым. Шундый матур итеп бизәлгән. Беләсезме, кәефләр күтәрелеп китте. Что яңа ел киләчәген кеше кондуктор көтә, кешене өметләндерә. Һәммә кешегә исәнлек, саулык. Киләсе елларда быелгы авыр ел, конечно, үтә, Аллага шөкер, киләсе ел инде безнең 29-дан килми, 28-дән ел яхшы булыр дип ышанабыз.